turmuş ulay kırılgan. Xuday babay bizge parlar jibergen. Uçraşsınlar, tabışsınlar, yaratışıp kavuşsunlar, bәхетләре үз кулында дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Җирдә сезне фәрештәләр җыраштырган, ә йолдызлар һаваларда кавыштырган. Мәхәббәтне нык саклагыз, бәхетләрне югалтмагыз, гомер юлын бергә тигез атлагыз. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй котылы керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй котылы керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Җирдә тормыш шулай корылган. Xuday babay bizge parlar jibergen. Сине минеке җаным диеп, Мин синеке ярым диеп, яшәгез сөеп сөелеп дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй, туй коты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Йөрәкләр типсен мәңге бергә.